Халықтан да тырышпыз, Аллаға шүкір. Онымен алғанда да бүтін жерлікте ол халық тырыш, енді ердем болған вақытта, ортаққа қойып сөйлескен вақытта бір мәселе де шешілмеші қалғаны жоқ. Шуның үшін дүние тыныш болай берсін, болғанын игілігін көре алсын. Социаль объектларны тоқталып өтсек, мұнда енді біздің балалар бақшасында, мектептерде көпме бала тәрбиеленешек. Шулар турында айтып кетем. Білім һәм тәрбие беру. Җирлегебездә бер урта мәктәп, бер башлангыч мәктәп, бер сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен Кызылмиша авылында эшләп килүче Саба мәктәп-интернаты 3 балалар бакчасы урнашкан. 2020-2021 уку елына Тимерши урта мәктәбенә 1 сыйныфка 21 укучы керә. Мингәр башлангыч мәктәбенә 1 сыйныфка 4 укучы керә. Мингәр башлангыч мәктәбе Тимерши филиалы барлыгы 25 укучы була. Мәктәптә гомуми укучылар саны 166 укучы була дип көтелә. Шуларның 11-е Мингәр мәктәбендә укыячак. Мәктәпне тамамлаучылар арасында 2 укучы югары уку йортына керде. Алар 2нче класста 2 генә инде. Шул вакытта вуз тамамлап, үзебезнең районга 4 специалист эшкә кайтты. Башлыча укытучылар. Кызылмиша авылында урнашкан дәүләт бюджет гомуми белем бирү учреждениесе сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен Сава мәктәп-интернатында 2020-2021 уку елына 74 бала укырга килүе көтелә. 61 мәктәптә 12 өйдә укытылачак. Тимершига авыл Кояшкай балалар бакчасында 51 бала тәрбияләнә. Шәмәдән Саба садикларына йөргәнбез. Кибикләр, Тимершиклар. Авыл җирлегендә мәдәният хезмәте. Җирлектә 5 клуб, 3 китапхана, 1 китапхана каршында эшләүче Шәүкәт Биктимеров үзе эшләп килә. Җирлегебездә 3 фельдшер-акушерлык пункты эшли. 5 авылда 4 почтальон эшли. Тимершикта аерым почта бүлекчәсе бар. Газета, журнал, пенсияләшергә бүлекчәдә почтальон юк. Биләмәдә халыкны дини рәвештә тәрбияләү үзенә 5 мәчет бар. Хәзерге вакытта 4 мәчет тулы кеше эшли. Тимершик авылда имам вазифасын үтәлергә теләктәшлек итүче кеше юк. 2020 елның март айынан башлап дөнья масштабларында яңа вирус барлыкка килде. Самализация режимында яшәгән килеш бит. Нәтиҗәдә бу сынаулар төрле кешегә профессия вәкилләренә, эшмәкәрлек төрләренә үз кагыйдәләре китте. Бигрәк киремнәр кимүе күзәтелгәндә инде хөкүмәт иганәчеләр акчалата продукцияләрдә ярдәм итеп халыкка киләчәккә өмет уяттылар. Безнең җирлектә 28 гаилә продукция вата шулай инде балалы гаиләләр бала санына карап акчалата ярдәмләр алдылар. Моның өчен хөкүмәтебезгә бик зур итеп рәхмәт. Искәртеп шуны әйтәс килә инде безнең инде COVID-19 чире белән авырту әлбәттә статистика бара, дәвам итә. Безнең инде температура үзебездә шикләнеп билгеләр булса, самолечение белән шөгыльләнеп вакыт әрәм итәс түгел.